Хайрлы күн исәнмесез. Эфирдә Канун, парламент, җәмгыят программасы. Атнаның сәяси, иҗтимагый вакыйгалары турында бәян итәрбез. Татарстан дәүләт сайтында Россиянең миграция турындагы законына үзгәреш кертергә планлаштыралар. Бу атнада Халыклар дуслыгы йортында узган җыелышта Фәрит Мөхәммәтшин тәкъдимнәр әзерләргә кушты. Утырышта миграция сәясәте турында фикер алыштылар. Россиягә килеп 30 көн эчендә чит ил гражданнары укырга кермәсә яки уку йортына дәрескә бармаса, эшкә урнашмаса, аны кайтарып җибәрергә тәкъдим итәләр. Хәзер республикада 90 меңгә якын чит ил кешесе яши. Алар нигездә эш эзләп килә. Моннан тыш Татарстан вузларында 26 меңгә якын чит ил студенты белем ала, һәм аларның саны елдан ел арта. Безнең республикада милләтләр алга таба да тату яшәргә тиеш, ди Фәрит Мөхәммәтшин. География национального движения республики постоянно ширится. Наши ряды пополняются новыми участниками, растет состав национальных общественных объединений. С одной стороны, нам работа добавляется вам, всем нам. С другой стороны, как отмечает РАИС республики Рустам Нургалиевич, говорит, слава богу, едут рабочие руки на такой многовекторный экономик, как Татарстан, крайне важны и нужны. Без күчле икътисадый төбәк, мигрантлар безгә күбесенчә эшкә килә. Идел буе округы буенча карасак, Татарстан мигрантлар иң күп булган регион. Декабрь ахырында Татарстан рәисе каршындагы милләт һәм динара мөнәсәбәтләр буенча советның утырышында Рөстәм Миңнеханов Татарстанда мигрантлар һәм алар белән килеп туган мәсьәләне хәл итү өчен махсус оешма булдырырга кирәк дигән иде. Алар беренче чиратта Россия законнарын белергә һәм үтәргә тиеш. Әгәр дә кыенлыклар килеп чыга икән, өйрәнергә кирәк. Алар белән эшләүнең нинди формулары җитеп бетми. Мигранты нужны. Мы сегодня крупный промышленный центр, и без мигрантов мы не справимся. Но в то же время их пребывание, присутствие, там, все это должно быть упорядочено в рамках существующих норм и законов. Если нет их, мы должны выйти с предложением, какая форма и как это должно быть. И в целом, вот, Алексей Валерьевич, вам, Асхат Ахмедович, у нас должен быть орган, который этот вопрос будет сопровождать. Татарстан рәисе тарафыннан куелган бурычны үтәү буенча эш бара. Хәзер Россиянең милли дәүләт сәясәте стратегиясе әзерләнә. Татарстан үз тәкъдимнәрен җибәргән. Бу хакта Рөстәм Миңнеханов Эчке эшләр министрлыгының еллык коллегиясендә әйтте. Бу атнада республика министрлыклары һәм дәүләт комитетларының 2023 елгы эш нәтиҗәләре буенча коллегия утырышлары дәвам итте. Сәламәтлек саклау, төзелеш, архитектура, экология һәм җир, милек, гадәттән тыш хәлләр, эчке эшләр министрлыгы узган еллык эшчәнлеккә нәтиҗә ясады. Һәрбер өлкәнең үз проблемалары һәм казанышлары бар. Алар турында безнең алдагы күзәтүдә. Республиканың түзелеш, архитектура һәм торак коммуналь хуҗалык министрлыгының еллык коллегиясендә Рөстәм Миңнеханов тузган инженер шелтәрләре мәсьәләсен тулысынча хәл итү өчен 300 миллиард сум акча кирәк булуын хәбәр итте. Тарифная политика была такая, чтобы тариф не поднимать, инвестиционной составляющей не было. И сейчас все удивились, почему у нас в таком состоянии находятся инженерные сети. Вот наш расчет только по республике, там 200-300 миллиардов минимум надо, чтобы все это решить. Инженер шелтәрләре мәсьәләсен хәл итү өчен түгел карарлар кирәк, ди Рөстәм Миңнеханов. Бер елда 3000 авария килеп чыккан. Торак коммуналь хуҗалыкта төп проблема торбаларның искерүе. Материалларга бәя арту сәбәпле тиз генә яңартып булмый. Износ зур, ул барбер ярылачак. Монда бу вакытны үткәрер өчен безгә аварийный бригадаларны үзебезнең материалларны, кешеләребезне, сварщикларыбызны, техниканы әзерлеп тора кирәк. Шуның белән генә җиңеп була бүгенге бу чараны. Башка төрле чара юк. Владимир Путин төбәкләрдә коммуналь тармакны яңарту бурычын куйды. Бездә 2017-дән 5 ел эчендә 500 врәмлек техника кайтарылган. Узган ел өлешләп түләп алданучыларның проблемасы тулысынча хәл ителгән. Соңгы 2 объект Казанда декабрьдә тапшырылды. Кабаттан мондый проблеманы булдырмау максаты тора. Главный индикатор – это благополучие людей. Татарстанның экология һәм табигый байлыклар министрлыгының йомгаклау җыелышында Казанның Киров авиатөзелеш районнарында 2023 елда һаваның пошырануын билгеләп үттеләр. Монда республиканың 264 һәм 400 федераль предприятие эшли. Шуларның 6-сы һаваны пошыратуын ачыклыйлар. Станцияләр 738 мең тикшерү уздыра. 492 тапкыр һавада пошыратучы матдәләр күләменең нормадан артык булуы күренә. Бүгенге без эти станции были нам, да, бенкины монитор я саптарабыз. Это китекен, да, бенкин 492 нарушение превышение булган. 82% шул удельный вестан, ул сероводород.
Шул уақытта законсыз чүпліклер табиғатке 218 миллион сумлық зиян солған деп есеплене. Сіз білесіз, біздің көпшілдік законлар қабыл етілді. Экология бойынша енді бүгін мүхим мәселелерінің бірісі шушы законлар өз күшлерін алсынлар деп қамшылай бастасына. Біріншіден енді сіз білесіз, бүгінгі күнде біздің проблема қатты қалдықтар білен, қымында біздің мұна өзі біздің нашушы көбетажлы фатерлардан, көбетажлы жиырдылардан бұл қалдықларын жиып, оларына бұл күнді әлі, сіз білесіз енді біздің әлі бар проблемалар, ол кімге бұл недегі, кімнің қалдығы шықтыңыға қойылған біздің сауытларға салынған нашушылы нелеріні үшлесек, біздің енді әйтірге бұла бұл күнді ол аның нәтижесі боларақ. Татарстанда әйлене тере мүхитіні соқлау үшіне былтырғына 10 миллиард сум ақша тұтылған. Татарстан 4 программада қатнаша. Еділіні шистарту, шиста ил, үзіншелікле су объектларын хәм урманларына соқлау. Республиканың жер хәм мелек мүнәсөбәтләрі министрлігі коллегиясында Татарстанда жер участокларының мақсатшан қолланымауын, хожасыз объектларының ашықлануын, көп болылығы әйлерге беру үшін жер жетмеуін әйттілер. Дәулеттен фатир алған етемнер тұраққамынар қызметлер үшін түләмей, 56 миллион сум бұры жиылған. С одной стороны, мы решаем большую социальную задачу, даем некий шанс вот этим детям, но с другой стороны, мы видим, что все это, значит, воспринимается не так, как мы бы хотели. Но есть закон, закон надо исполнять. Рустам Миңниханов аварии халендегі миликке иқтибарны арттырыға, аренда түлеу бойынша бұрышны бітерге, хужасыз объектларны ашықлап, оларына қолланышқа кіртірге қошты. Узған ел 3000 гектар ауыл хужалығы жерлерінің категориясы сәнағат, яйсе башқа мақсатларда қолану үшін өзгерткенлер. Шул рәуішті Татарстанда юллар түзу үшін 176 гектар майдан көшірілген. Ғымымен қорасақ, категориясы өзгертілген участокларында мақсатшан қолланмайлар. На протяжении значительного времени участки не используются по целевому назначению. Сенегат мақсатларына көшірілген жерні әйтек сота башылар. Тілеші районында М7 трассасында юл сервисі қызметлері көрсету үшін деп, жерінің категориясын 10 ел әлік өзгерткенлер, ол қолланылмаған. Хазір оны 55 миллион сумға сотмақшылар. Питрешті 2,5 гектар 20 миллион сумға сотуға қойылған. Ел башынан жер участоклары бойынша бұрыш 40 миллиард сумға артқан, мелек бойынша әжет 7 миллион сумға кемеген. Район башлықларына бұрышыны кеміту үшін хәр уақыт контролда тұтарға керек деп бұрыш қойылды. Россия ғалеттен тұшқалар министрлігінің Татарстан бойынша идересінің еллік коллегиясы ұтырышында ұзған ел республикада 5000-ге оқын яңғын ұшырағы діркәлеуін әйттілер. Қазанның Чехов ұрамындағы көп қатлы үртті, Йоршалының гараж 500 автобазасында шыққан ұт ин қатлауылардан есепленді. Былтыр республикада яңғынлар соны кемеген, тегенде ғымырлары үзілушілер соны 13%-қа артқан. 143 кіші хәләк бола. Бұл мәселеде ішіні күшейтірге керек, дей Алексей Писошин. При снижении количества пожаров. 2023 жылда яңғыннар саны кемуге қарамастан, онда хәлек болушыларының 13,5%-ға артуы іштегі зор жетшісізлік болып тұра. Әлігі мәселеде бек жентекле анализ жасарға керек. Кіші ғымырын соқлап қалу бойынша тиешілі шаралар көру шарт. Ағымдағы ел айрушада жауаплы, Россия президенті сайлаулары келешек ойынлары, БРИКС саммиті өтешек, именлік мәселесінде ояулық талап етілді. Илдеги котлаулы вазгет билан бәйле рәвештә Россиянең барлык төбәкләре билан бер рәттән республикада да гражданнар оборонасы системасын камилләштерәләр. Татарстанда автоматлаштырылган хәбәр бирү җайланмалары булдыру турында карар кабул ителгән. Ул системага күп фатирлы йортлардагы домофоннарны да тоташтырган ниятлиләр. Татарстанның сәләмәтлек саклау өлкәсендәге иң мөһим проблемаларын тармақ министрлыгы коллегиясында атадылар. Кайбер районнарда хезмәт яшендәге кешеләр күбрәк үлә, кайберләрендә балалар үлеме очраклары арткан. Республикада халык контроле порталына килгән 60 мең мөрәҗәгатьнең 43 меңе медицинага туры килә. Чиратлар, табибка языла алмыйбыз, озак көтәсе дип зарланалар. Пациент сейчас другой. Если раньше он мог там ждать сколько угодно. Времена другие, но и мы должны понимать, что человек, когда имеет какую-то проблему со здоровьем, он более критически относится к тем или иным моментам. Вот то, что мы видим. И самое главное, вовремя принять, сказать, ну, дать хорошие консультации, это уже наполовину этот человек будет
Успокоен. 2023 жылда бірінші мәртебе профилактик текшеру көрсеткіші 100%-ға жеткен. Диспансерлаштыруны сәнағат предприятиелерінде ұздыра башлағаннар. Мобил сырхауханаларда 30 мың кіші сәлеметлігін текшерткен. Ғымыр ұзындығы 75 еш. 2030 жылға қадар 78-ге жеткіру бұрышы тұра. Қон әйләніші системасы аурулары, яман шыштан үлі ұшырақлары кемеген. Ләкен олар ғымыр үзілуге кедерген түп сәбеплер болып қала. В 13 районах республики совсем отсутствует младенческая смертность. Республиканың 13 районында сәбилер өлімі бүтінлей тіркелмеген. Демек, әлі тағын да яқшырақ ішлей олабыз деген сөз. Әміне әлметнің бола табы юрты бойынша сұраулар көп. Узған ел, 9 сабы үлген. Контролны күшейтірге, 3 айда нәтижесін меңа жеткіруізіні сұрым. Марсель Мигнулин іш көрсеткішілері бойынша жидді кесет ұясады. Татарстанда қызмет ешіндегі кішілер орасында өлім ұшырақлары 1,12% қауартқан. Ең нашар көрсеткішілер Яңа Шишме, Спас, Юғары Ұслан районларында министр халіні өзгерті олмаған жидекшілеріні іштен қуу білен кесетті. Сәлеметлік соқлау үлкілен проекті бойынша соңғы 2 елда республикада бірінші ердем көрсету үшін 526 машина сатып олынған. Соңғы 10 елда ДРКБ-ға мұрәжат етушілер саны 3 тапқырға артқан. Күн сайын 400 бала қабыл етелер, шуларының 60%-ы Қазаннан. Башқаларының өзіне балалар үшін ашығыш ердем клиникасы керек. Бауыр, бүйір, үрек, органнар көшіріп отырту бойынша ұзған ел 213 операция жасағандар. Бірінші тапқыр біз аутотрансплантация костного мозга технологияларын кердік. Бауыр трансплантация, бүйір трансплантациялары. Алар бізге бик яхшы нәтиже бере. Бұл кішілер қазір өздерін яшау сифатын, екінші уровеньде көтерелер. Алар бізге рахметлі. Біз енді өзіміз башқаша бұйылда тағында көбірек шушы. Татарстанда узған ел милли мәдениетлер һәм ғырып ғәләтләр йылына бағышланған 9 мең чарада 1 миллион ярым кеше катнашкан. Бу хакта мәдәният министрлыгының һәмгаклау коллегиясендә сөйләделәр. 2023 елда Казанның элекеге ЦУМ бинасында халык сәнәгате һөнәрчелеге үзәген булдыру карары кабул ителде. Халык һөнәрчеләрен реестрга кертәчәкләр. Мәдәни башкала фестивалының бу елда узачагы билгеле булды. Конкурсның приз фондын 3 тапкырга арттырып 10 миллионга җиткергән ниятлиләр. Татарстанның тагын бер казанышы республика узган илдә китап укучылар саны буенча беренчелекне яулады. Китапханаларда 21 миллион кешегә хезмәт күрсәткәннәр. Әмма фондларда китап җитмиде, Ирада Әйюпова. Узган ел китапханага килүчеләрнең 39% үзе теләгән әдәби басманы ала алмаган. При увеличении общего объема ежегодно выделяемых бюджетных средств на комплектование. Китапларны туплау алымнарын үзгәртү буенча эшче төркем булдырырга тәкъдим итәм. Максатка мәктәп китапханалары һәм үзара хезмәттәшлек ярдәмендә ирешеп була дип уйлыйм. Татарстан эчке эшләр министрлыгының еллык коллегиясендә мондый саннар китерелде. 2023 елда республикада телефоннан кеше алдап акча урлау очраклары 1,5 тапкырга арткан. IT-технологиялар аша кылынган җинаятьләр саны буенча Татарстан илдә 5-нче урында тора. Узган ел республикада 55 мең ярым җинаят теркәлсә, 23 меңе ачыкланган. Аларны кылучылар арасында оешкан җинаятьчил төркемнәрдә торучылар да бар. Быел шундый 800-дән артык кеше җаваплылыкка тартылган. По горячим следам раскрыто убийство Ефремова, Мифтахова, Рогова, Тукмачева, Халиуллина, совершенное в Казани. Бу кешеләрне үтерүчеләр Карланда шулай ук кешеләрне урлаучылар Зей, Бөгелмә, Түбән Кама, Яршалыдагы оешмалардан зур күләмдә акча үзләштерүчеләр җаваплылыкка тартылды. Рөстәм Миңнеханов үз чыгышында республикада теркәлгән һәр икенче җинаятьнең интернет аша кылынуын әйтә. Криминал алымнар үзгәреп тора ди ул. Халыкка даими аңлату эшләре алып барырга кушты. Шулай ук наркотиклар таратучыларны фаш итәргә кирәк, ришвәтчелек очракларын булдырмаска, дәүләт акчаларына беркемнең дә кул сузарга хакы юк. Нужно жестко пресекать такие правонарушения. Как использование незаконных теневых схем, хищение бюджетных средств. Прежде всего, выделяемые сегодня на реализации гособоронзаказ, нацпроектов, республиканских проектов, демографические меры, а также программа импортозамещения и поддержки бизнеса. Быел башкалада мөһим вакыйгалар узачак. Президент, дәүләт советына сайлаулар, халыкара дәрәҗәдәге БРИКС саммиты, аның спорт уеннары, шулай ук Казан форумы һәм киләчәк уеннары иминлекне тәэмин итү хукук сакчылары өчен төп бурыч булып торачак. Россиянең үзәк сайлау комиссиясе президент сайлауы өчен бюллетеннәрнең форматын раслады. Анда кандидатларның фамилияләре алфавит тәртибендә урнаштырыла. Бюллетеннәрне ак кәгазьгә бастырачаклар. Өстенә яшел төстәге өстәмә соклау шелтәре төшерелә.
текст бір яғында ғана бұла, әміл рус тілінде. Әтубәклерінің үзек сайлау комиссиясы қорары білен, бүлетіндегі мәғлуметіні республикаларының дәулет тілерінде бастырға да мүмкін. Россияда президент сайлауы 15 марттан алып 17 мартқа қадар 3 күн барашақ. Татарстанда үзек сайлау комиссиясы Россияда илан етілген ғойле елына бағышлап мақсус акция өткәрі. Ол сайлауға ғойле білен деп атала. Оның мақсаты сайлау участокларына ғойле білен келіп тауыш беру. Россияның үзек сайлау комиссиясы рейсі Элла Памфилова әйтуінші, түп саяси оқиғаны 100 елден 500-ден алып 1000-ге қадар күзетуші контролда тұташақ. Қозанның Вахитов районы ұйышқанға 50 ел тұлды. Мұңа бағышланған тонтынаны Ғалиәскер Камал есіміндегі Тотор Дәулет Академия театрында ұйыштырдылар. Истәлекле көн білән республика жетекшілігі есімінен Дәулет Совет рәйісі құтлады. Золда шәһәрнең үзәген үстерүгә зур өлеш керткән төрле буын вәкилләре бар иде. 90-нчы елларда Татарстан Дәүләт киңәшчесе республиканың беренче президенты Минтимер Шәймиев ярдәме белән нәкъ менә Вахитов районында тузган торак республика программасы эшли башлый. 17 меңнән артык гаилә яңа фатирга күчерелә. Парламент башлыгы Вахитов районы ветераннарына аеруча рәхмәтле. Сез биргән башлангыч нәтиҗәсендә райондагы шартлар елдан-ел яхшыра бара, ди Фәрит Мөхәммәт. Яңа буын да бу традицияләрне лайыклы дәвам иттерә. Хәзер районда 85 меңнән артык кеше яши. Монда зур сәнәгать предприятиеләре урнашкан. Мы видим, сколько сил, да и средств тоже направляется на то, чтобы столица нашей республики была украшением, жемчужиной городов и районов нашей республики. Я уверен, что впереди много побед, достижений, радостных событий, потому что вместе мы все сможем. Рахмат Бикзур. Бу атнада Владимир Путин Россиядә күп балалы гаилә дигән бердәм статус турында указга кул куйды. Ул имзалаган документта күп балалы гаиләләргә ярдәм чаралары каралган. Аннан аңлашылганча, әлеге статуска 3 һәм аннан да күбрәк бала үстерүчеләр ия була. Моңарчы күп бала дигән исем төрле төбәктә төрлечә иде. Кайдадыр 5, кайдадыр 2 баласы булган гаиләләргә бирелгән һәм аларга ярдәм чаралары да аерылып торган. Яңа документ буенча балаларга 18 яшь тулганчы пособие алу мөмкинлеге бар. Читтән торып укымаган очракта 23 яшькәчә студентлар өчен ярдәм каралган. Шулай ук эшкә урнашырга булышу, ата-анага өстәмә белем аларга ярдәм итү, мәктәптә бушлай ашату кебек чаралар бар. Шулай ук ипотекага торак сатып алган гаиләдә 3-нче һәм аннан да күбрәк бала дөньяга килсә, аларга торак счетына 450 мең сум дәүләт ярдәме бирелә. Бу ярдәм моңарчы да гамәлдә иде. Быелдан тагын озайтылды. Гыйнвар башында ил хөкүмәте рәисе Михаил Мишустин Россиядә гаилә елын үткәрү планын раслады. Әлеге планның 79-нчы пункты ул мәктәпләрдә гаилә нигезләре дәресләрен кертү. Оның сәбәбе, беренчедән, ғойле құрғаннан соң ойылышушыларының көп болуы, екіншедән, ғойлелерге қората жауаплы мүнесебет тәрбиелеу де білгішілер. Ә Татарстан мәктәпләрендә бу дәресләр 10 ел элек кертелә башлады. Дәреслекләр шығарылды, оқытушылар әзірләнді. Ғойле негізләрі дәресләрі турында біз Қозанның 146-нчы лицея оқытушысы Ләйсән Рәйіс қызы Ибрахимова белән әңгәмә қырдық. Ләйсән Рәйісіна, исәнмісіз? Исәнмісіз? Без сезнең белән бүген гаилә нигезләре дәресләре турында сөйләшәбез. Татарстан мәктәпләрендә сезнең 146-нчы лицейда бу күптән кертелгән дәресләр, һәм менә быел Россиядә гаилә елы булуын исәпкә алып, аны бөтен ил буенча таратырга җыйналар. Менә сез үз чиратыгызда әйтсәгез иде. Кайчан башладыгыз? Нинди форматта үтә бу дәресләр? Ничәнче сыйныфларга керә? 2017-18 уку елында безнең 146-нчы лицейда семейведение дәресләре кертелде. Безнең мәктәп инновацион площадка булып китте. Һәм шул елдан бирле елга айга бер тапкыр, елына 9 тапкыр булып чыга инде ул класс сәгатьләре үткәрәбез шушы программа буенча. Ел башында тематик план төзелә, һәрбер параллель өчен 1-нче класстан алып 11-нче класска кадәр. Һәм менә мәсәлән 6-нчы класста Кунакка шакыру тәртибе, 7-нче класста әбием белән бабаем янәшәдә, 8-нче класста бәхетле гаилә серләре дигән сәгатьләр, класс сәгатьләре үткәрәбез. Балаларга ошыймы? Бу дәресләр турында әти-әниләр нинди мөнәсәбәттә? Балалар бик теләп катнашалар, ата-аналар да аларга бик кызык. Менә мәсәлән 5-нче класста шундый темага уздырдым класс сәгате. Әниемнең һәм әтиемнең балачак уеннары дигән. Аларга шундый бирем бирелде.
идея әтиенелер белән сөйләшеп, бу уеннар турында белешеп, һәм бу уеннарны уйнап карап, гаиләләр бергә бердәмләшеп, шушы уеннарны уйнарга тиеш иде. Аннары инде алар кызыксынып, моны дәрестә үзләренең классташларына сөйләделәр. Оқушыларым дағын, атаналар дағын, біз әлі атаналарын да шақырабыз. Олы классларда мінә бұ разводлар турында сөйләшкенде, әтиенелер дә келіп, бик тілеп қатнашалар, балалар дағын тілеп қатнашалар. Алар рәхәтләнеп сөйләшәләр. Әлбәттә инде шит кеше булса алар ябылалар, алар үзләренең класс җитәкчеләре булганда ачылып, шундый әле аларның серләрен дә беләсең анда, класс сәгатендә кемдә нинди мөнәсәбәтләр, атаналар турында кемгә нәрсә рөхсәт ителә, рөхсәт ителми, ничек сөйләшәләр алар бер-берсе белән, сеңелләре, энеләре турында да сөйлиләр, кемгә кирәкми, шундый бик теләп катнашалар балалар. Укытучы бит инде ул булай да психолог кебек. Баланың эчке дөньясын ул күрә, белә, һәм менә бу дәресләргә әзерләнгәндә сезгә өстәмә әдәбият укырга туры киләме? Нинди сораулар бирергә мөмкин, аның бит бирергә ярамаганы да була, кайбер баланы үпкәләтмәс өчен әлбәттә әзерләнергә кирәк. Татарстанда әлеге гаилә нигезләр дәресләренең дәреслеге дә эшләнгән иде. Һәм сезнең укытучылар тарафыннан үзегездә дәреслекләр язасыз дип беләм. Чынлап та шулаймы? Узган елны безнең профессор, ТИСБИ профессора Карцева Лидия Валерьевна безгә курслар үткәрде, бик эчтәлекле курслар. Һәм шул курсларның нәтиҗәсе буларак безнең җыентык чыгардык. Башта мәктәпнең җыентыгын, анда республика башка мәктәпләренеке дә бар иде. Аннан соң инде менә ел ахырында Вестник образования журналының кушымтасында безнең мәктәпнең сынып җитәкчеләренең эшләре басылып чыкты. Нинди темалар үтәсез? Мәсәлән, әйтәм. Мин менә 11-нче класста ни өчен әти белән әниләр аерылышалар. Аннан соң 8-нче класста сәламәт яшәү рәвеше, анда балалар өчен генә түгел, әти-әниләр нинди үрнәк күрсәтәләр, шуның турында сөйлибез. Әле менә 5-нче класста зимние забавы родителей дигән класс сәгате үткәрдек, анда инде алар башка бергәләшеп искә төшергә тиеш яннары, мөмкин урамга чыгып та уйнарга, аннары инде сөйләп күрсәтергә һәм презентациялар, балачактагы фотографияларын алып килергә мөмкин иде балаларга. Төрле-төрле темалар. И балалар үскән саен, ул 1-нче класстан алып 11-нче класска кадәр темалар инде җитдиләнәләр. 1-нче классларда, мәсәлән, уеннар уйнап торсалар, әти-әниләр турында сөйләсәләр, исемнәре турында сөйләсәләр, что вы имени моем дигән, әтиләре, әби-бабайлары турында аларның исемнәренең мәгънәләрен белешәләр. Бу нәселне дә өйрәнергә булыша дип уйлыйбыз. Сез бу дәресләрне беренче кертүче буларак, хәзер башка укытучыларга да, башка төбәк укытучыларына да киңәшләр бирә аласыздар. Әйтик, нишегрәк укытырга, нинди темалар үтемлерәк, менә шул турда әйтсәгез иде. Бу дәресләргә әзерләнгәндә, әлбәттә, гаиләләрне карап чыгарга кирәк класста. Нинди балалар бар, ата-аналар нинди мәгълүмәдә балалары белән, шуларны истә тотып, дәрескә әзерләнергә була, мәкаләләр алырга була, ниндидер кызыклы хикәяләр алырга була, шуларның өстендә эшләп, шулар турында сөйләшеп, аларның гаиләләренә күчергә мөмкин. Хәзерге заманда гаилә институтының мөһимлеге югалып бара. Шуңа күрә бу сөйләшүләр айга бер тапкыр булса да кирәк дип уйлыйм. Гаиләләр турында сөйләшергә ни өчен гаиләләр кирәк? Хәзер балалар икенче төрлерәк карыйлар. Бу дәресләрнең максаты нинди? Максаты һәрбер кешенең үз гаиләсе булырга тиеш. Һәм ул гаиләдә кеше үзен бәхетле итеп тыярга тиеш дип уйлыйм. Һәм киләчәктә балалар бу дәресләрдә укыганнан соң үзләренең гаиләрен булдырырга омтылсыннар өчен үткәрәбез. Һәм киләчәктә ныклы, тату гаиләләр булсын дип, һәм бер-берсенә ихтирам булсын өчен мондый дәресләр кирәк дип уйлыйм. Ләсин Рәйсина, менә сезнең лицейда әлеге дәресләр күптәннән керә, һәм сез үзегез менә шушы лицейны тәмамлаган укылучылардан күрәсезме? Менә алар мәктәпне тәмамлаганнан соң өйләнәләрме, кияүгә чыгалармы? Менә бу процесс ничек бара? Нәтиҗәсе турында сөйләсем килә. Мин бу дәресләрне булыша дип уйлыйм. Менә минем 2020 елда класс чыгардым мин 11-нче классына. Аларга лекте ул дәресләр, алар 9-нче, 10-нче сыйныфта мондый дәресләрдә мондый дәресләр алар белән үткәрелде. Менә минем бере әле күптән түгел генә мәктәпкә килде, чыгарылган малай Зиганшин Радил дигән, ул иләнгән инде. Шулай булгач, бу дәресләр файдага дип уйлыйм. Һәм яшьләр
ғайла қырырға ұмтылалар. Әңгімегіз үшін бек зор әхмет, оңышылар тілейм. Бұ дәрісілер үшіннан да үтімлі болсын еді деген тілекте қолабыз. Бүгінгі топшыруыбыз оқырына яқынлашты. Исен сау болығыз.